телевизор караучы дусларыбыз, сезне Томшы шоу интеллектуаль күңел аш тапшыру һәм аның алып барышчысы мин Адилә Бектимирова сәламлыйбыз. Бүгенге уенда яхшы кәеф һәм әлбәттә берсеннән-берсе кызыклы катнашышлар. Алар белән танышыр вакыт килеп җитте, шуңа күрә иң беренче сезгә алкышлар үз-үзегездән. Икенчедән сезнең исемнәр һәм команда исемнәре рәхим итегез. Минем исемем Азалия. Мин Рөстәм. Минем исемем Ринас. Бергәләшепсез? Алиш варислары. Алиш варислары командасы составында бүген Азалия, Рөстәм һәм Ринас. Әлеге алкышлар сезгә. Уенда беренче тапкырмы? Әйе. Күргәнегез, караганыгыз бармы? Әйе. Менә караганда, телевизордан яисә YouTube'да нинди хисләр туа? Андый җирдә буласы килә дип белмим. Димәк, катнашасы килә. Әйе. Менә сез бит күрәсезме, кайдыр командалар кыенсына, кайдыр командалар җавап бирә алмый. Менә сез алар белән бергә җавап биреп утырасызмы? Әйе. Һәм сезнеңчә, нәрсәсе иң кыен катнашучы өчен менә караганда? Ну, волнение булмасын өчен инде. Димәк, дулкынлану хисе булмаска тиеш. Әйе. Сездә дулкынлану хисе бармы? Бар. Саттылар үзләре. Бар инде. Әзрәк булырга да тиеш. Менә артистлар да әйтә бит, сәхнәгә чыкканда һәр вакыт дулкынлану хисе булырга тиеш. Һәм аны иң профессионал артистлар да, тәҗрибә җыйган артистлар да үзләренә битерми. Сезгә дә әлеге дулкынлану хисе белән бергә бүгенге уенны уңышлы үткәрергә телим. Яме? Рәхмәт. Сөйләшеп тагын бер кат алкышлар сезгә, Алиш варислары командасы. Көндәшләргә күчәбез менә шулай. Шук шаян егетләр биредә. Көчкә менә шулай бастырды, хөрмәтле тамашачылар. Сез аны белмәдегез, күрмәдегез, әмма тыныч кына басып торырга бик авыраларга. Әмма алга таба егетләр сезнең белән 4 тур дәвамында biz нәкъ менә шушы рәвешле басып торырга тиеш булачакбыз. Сезнең исемнәр? Минем исемем Аяз. Минем исемем Ислам. Минем исемем Сәид. Бергәләшепсез? Алга командасы. Командасы. Алга команда составында Аяз, Ислам һәм Сәид. Әлеге алкышлар сезнеке. Менә сезгә карап торган идек, тапшыру башланганчы сез алга гына түгел, артка да, уңга да, сулга да, өскә дә, аска да менәсез, башка да менеп утырасыз. Ничек менә шундый шаян, шук булуыгызга карамастан биргә килдегез бит, димәк, сез шулай интеллектуаль яктан да, белем ягыннан да бик көчле. Әйе. Дөрес. Бик дөрес. Дөрес әйтәмме? Рәхмәт. Бу тапшырда кайчак мин дөрес җавапларны бирәм. Алга таба инде сораулар барысы сезгә булыр, дөрес җавапларны сездән көтәм. Яхшы укыйсызмы? Бик яхшы. Бик. Без 4-5-легә генә укыйбыз. Димәк, бик яхшы укыйсыз. Әйе. Әйе. Бу эшле ул. Эшле алганы менә хәзер монда алды да сатты. Сәйд. Алды да сатты. Көндәшләр алдында, минем алдына, республикабызның барлык тамашачылар алдына сатты. Әмма эшленең дә бернинди уяты юк, әйтергә кирәк, бернинди билгендә уяты юк, чөнки ул сезнең өчен нәрсә тәҗрибә миңа калса. Аны алып сез үзегезнең хаталар өстендә эшләргә мөмкинсез. Ул бит бары тик билге генә. Әйе. Сез әлеге билгеләрне алып, үзегезгә тәҗрибә өстисез, тагын нинди дә булса юнәлешләргә, тагын нинди дә булса кагыйдәләргә тагын да игътибарлы булырга кирәген аңлыйсыз, шулай бит. Шуңа күрә нинди генә билге алмасагыз, иң мөһиме соңыннан рефлексия ясарга. Ул да булса уйлап алырга моның турында. Сөйләштекме? Сөйләштек. Бүгенге уенны да нәкъ шулай кабул итәрсез дип ышанып калам, чөнки без биредә уйнарга, күңел ачырга җыелдык. Әмма уеныбыз интеллектуаль тапшыру төсмерен алып тора. Димәк, сораулар һәм биремнәр булачак. Тагын бер кат үзегезгә көчле алкышлар Алга командасы һәм Алиш варислары командасы бүген әлеге уенда очрашты. Кайсы команда җиңә бүген? Без, алар түгел. Точно. Димәк, сез җиңәсез дип уйлыйсыз. Әйе. Сез ничек уйлыйсыз? Без җиңгән. Менә бит нинди каршылык, нинди көндәшлек килеп чыкты. Әмма барысында без сораулар һәм биремнәр ярдәмендә ачыкларбыз һәм алда безне беренче тур көтә. Хөрмәтле дуслар, без Томшы шоу интеллектуаль күңел аш тапшыруның беренче турын башлап җибәрәбез һәм әлеге турда игътибар экранга. Хөрмәтле командалар, берничә мизгелдән биредә шакмаклар булачак һәм менә аларның саны төп төгәл 12. Димәк, һәр як команда 6 сорауга дөрес җавап бирергә тиеш булачак. Дөрес җавап өчен 1 балл
биреләчәк командаларга. Әдимәк бардагы сез 6 бал туплый аласыз үзегезнең командагыз файдасына. Шунысы да мөһим. Һәрбер шакмак төрле темага багышланган һәм әлеге темаларны без сезгә берничә мизгелгә күрсәтербез. Бу очракта сез аларны истә калдырсагыз, шәп булыр иде. Чөнки соңыннан нәкъ менә сез әлеге темаларны сайда баларсыз үзегезгә. Башлыйбызмы? Бездән Зинхам. Әле без темалар белән танышмадык. Карыйбыз. Ишеттек. Алга таба карыйбыз экранга. Экранда темалар һәм аларны истә калдырырга кирәк. Татар теле, юл билгеләре, Татарстан, спорт, зоология, елгалар, математика, астрономия, Казан, һөнәрләр, бию сәнгате, милли ашлар. Әнә шундый темалар тәкъдим ителгән сезгә, хөрмәтле командалар. Беренче турда һәм игътибар сорау кайсы команда башлый. Әлеге сорауга җавапны инде күптән әйттеләр безгә. Һәм Али Шарислары әлеге теләкне белдерделәр. Башлыйсызмы? Әйе. 7-нче 7-нче алабыз. Шахмат. 7-нче шахмат. 7-нче шахматны ачабыз. Сезнең каршыгызда математикага нигезләнгән сорау. Һәм игътибар кайсы тигезлек дөрес 10 мм-да 1 см, 100 см-да 1 дециметр, 1 метрда 100 дециметр яисә 10 см-да 1000 мм. Беренчесе дөрес дип уйлыйсыз. Карыйбыз, тикшерәбез. Һәм 1 бал сезнеке. Көндәшләргә күчәбез. Тур ахырында алкышларбыз. Бу очракта сораулар бик күп булачак. Без күчәбез көндәшләргә. Әзермесез? Әйе. Ишлибез кайсы? Без 4-нче шахматны сайлыйбыз. Нәрсә яшеренгән? Спорт темасы яшеренгән биредә шуннан да игътибар сорау баскетбол уенында 1 тайм. Ничә минут дәвам итә? 10, 15, 25 яисә 40. Без икенче вариант дип уйлыйбыз. Барыгызда килешәсезме? Әйе. 3, 2, 1, дөрес җавап экранда. Ни бара? 10 минут дәвам итә баскетбол уендагы бер өлеш, бер тайм. Менә шундый да әлеге сораның дөрес җавабы. Һәм күчәбез көндәшләргә. 6-нчы шахмат. 6-нчы шахматны ачабыз махсус сезнең өчен Али Шарислары командасы һәм игътибар сорау. Кайсы елга Чулманның кушылдыгы? 4-нчесе. Кабул иттек сезнең җавапны, җавап бар һәм 1 бал сезнеке. Афәрин. Егетләр, Без 5-нче шахматны сайлыйбыз. 5-нче шахматта бүген зоология һәм игътибар сорау. Кайсы кош безнең якта кышлый? Безнеңчә күгәрчен безнең якта кышлый. Күгәрчен. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Дөрес җавап экранда 3-нче сан белән билгеләнгән һәм Без дөрес җавап бирдек. 1 бал. Сезнеке егетләр. 9-нчы кем? Шахмат. 9-нчы шахматны сайлыйбыз. 9 шахматны сайлыйсыз сез. 9 шахматта бүген игътибар Казан темасы яшеренгән. Казан метросының кайсы станциясе 2010 елда ачыла? Кәҗә бистәсе Җиңү проспекты, Тукай мәйданы яисә Әмәт метро станциясе? Беренче җавап. Кәҗә бистәсе. Әйе. Кәҗә бистәсе станциясе 2010 елда ачылды дип әйтәләр безгә командалар. Димәк, без җавапны кабул итәбез. Җавап дөрес һәм 1 бал сезнеке. Менә бит ни өчен безнең уен команда уены, чөнки һәрбер уенчы команданың бер өлеше булып тора. Афәрин, 1 бал сезнеке. Алга командасы. Игорь. Без 11-нче шахматны сайлыйбыз. Биредә сез яраткан тема миңа калса, чөнки бүген без 11-нче шахматта бию сәнгате темасын яшердек. Булардан кайсысы бию юнәлешенә керми? Чечетка, симфония, танго яисә степ. Без симфония дип уйлыйбыз. Сез симфония дип уйлыйсыз. Бию юнәлешенә, бию төренә керми. Кабул итәбез, сезнең җавапны карыйбыз, тикшерәбез. Һәм 1 бал сезнеке. Без икенче шахматны сайлыйбыз. Нәкъ шулай кирәк тә иде ул. Икенче шахматны сайларга бик дөрес. Дәвам итәбез юл билгеләре темасы белән. Кайсы билге сервис билгесе, бу билге нәрсәне аңлата? Бу суны эшегә ярый.
Болсын ішерге ярай. Қарайбыз экранға. Қарайбыз экранға дұрыс жауапны білеміз. Ішерге ярақлы су дегенні аңлата. Әлігі ел белгісі қамыл нәк мұна сервис белгілері нәк кірі. Бір бал сәзнекі. Дәуам етеміз. Ішні сізнің білен. Біз 8-ші шақмақны сайлыбыз. Астрономия. Қайсы планета бұрынғы Рим мифологиясындағы игеншілік алласы исімі білен аталған? Марс, Сатурн, Юпитер, яйсе Венера. 4-ші деп. Біз. Барығызда келішесіз ме? Әйер. Қабыл етті қалайса. Қабыл еттік сіздің жауапына дұрыс жауап экранда екіншістан білен белгіленген еді. Сатурн әлігі сұрауының дұрыс жауабы. Дәуам етеміз ішіне сіздің білен Алиш Варисары командасы. 12-ші. 12-ші шақмақны ашабыз. Бүгін бірде яшырынген тема фото сұрау рәуішінде берілген. Хам ехтибар Milli Yaşlar temisi. Türk xalq aşı neçənci son bilen көрсетілген? Kebab, çapçıqı, salyanka, yaysa, hurda. Kebab. Kebab degan javobni qabul etdik o'zingizdan. Hamul sizningcha Türk aşı shulaymi? Qabul etdik. Dürüst javob bor, hamul ayrim tiz bilan belgilangan. Afarin. Yigitlar, Biz 1-ші шақмақ сайлыбыз. başabız. Tatar tili. Qaysi variantdagi so'z xotasız yozilgan? Biz 4-ші деп ойлаймыз. 4-шісі. Шағир сөзі. Qabul etamiz sizning javobni. Javob bor ekranda ham shundan da birdan bir xotasız yozilgan so'z ekranda 4-chi son bilan berilgan. Ham shағир so'zi. Bir bal sizniki. Qizlar, yigitlar. Biz 3-ші шақмақны сайлаймыз. 3-chi shoqmaqni saylaymiz. Birida bugun Tatariston temasi yashiringan. Tataristonning tub yer osti boyligi narsa? Neft. Neft deb o'ylaysiz. Siz qaraysiz ekranga. Ekranda 3-chi son bilan berilgan. Ham birgalashib tekshiramiz sizning javobni. Javob deriz. So'nggi so'rovga qo'shamiz. Olg'a komandasi u sizning uchun maxsus ochiq. Qaysi hunar ijod bilan bog'liq? Muzikant, laborant, konsultant, ofitsiant. Biz 1-ші деп ойлыбыз. Ул да булса музыкант. Әйер. Muzikant deganni saylaymiz birgalashib. Ham bir bal sizniki. Olqishlar, hurmatli komandalar, bir-biringizga. Birinchi turdan so'ng hisob 6ga 4 ham Alish Varisari qutlaymiz alda. Sindiram maligi natija. Әйер. Бигрәк тә инде. Ринас, күткән идең малigi natijani? Инде, беләйдем яны. Aldan o bilaydın, sizin 6 bal bulasınmı? Kündəşlər yalğış cavab birülərinmi? Мин беләйдем, без бөтен сорауларга дөрес җавапны бирәбез. Aferin. Azali, менә синең командашларың бүген Rüstem һәм Ринас, син әлеге командада бердән-бер гүзәл зат, бердән-бер кыз. Сиздерәләрме? Ир көч биреп торалармы сиңа? Ир поддержка бардыр алардан? Әйер. Поддержкада көч бирәләр. Hürmetli komandaşı şu uğrunda әңгәмәбезне туктатабыз һәм күчәбез 2-нче турга безнең белән калыгыз. Әнә шундый күтәренке кәефтә без тапшыру интеллектуаль күңелләш тапшыруның 2-нче турын башлап җибәрәбез. Безнең катнашучылар изгә төшерәбез. Олга командасы һәм Алиш Варислары командасы үзара белем көчен сынаша. Олга таба исә аларга нәрсә кирәк булачак? Ассоциатив фикерләү сәләте. Моның өчен без сезгә рәсемнәр әзерләп куйдык. Әлеге рәсемнәргә карап сез дөрес җавапны белергә тиеш булачаксыз. Әгәр дә сез беренче рәсемнән үк дөрес җавапны беләсез икән, сезгә төймәгә басып дөрес җавапны яңгыратырга кирәк булачак һәм 3 баллны туплау мөмкинлеге дә булачак. Бу очракта без кызыл төймәләрне кулланабыз. Әгәр дә сездән ялгыз җавап ишетәбез икән, без көндәшләргә сүзне тапшырабыз. Һәм алардан берәр версия тыңлыйбыз. Булса, İkinci rəsmni açqandan beri biz 2 balını oynatабыз. Üçüncü rəsm açılğaç 1 bal toplау mümkünlüğü olacaq bizning komandalarda. Amma şunысы da bik mühim. Çünki 1 bal әлеге oyunni hal ettirgə mümkün. Сөйләштекме? Әйер. Birinci birimgə көчәбез. İkinci tur, birinci birim. İhtibar ekranға sport oyunu. Qayсыдыр sport oyununda kullanıla әлеге bir нәрсә ул? Sizdə tezrək buldu, Alish Varislары komandası. Нәрсә күрәбез ekranda? Bu нәрсә?
Перчатка. Перчатка demek qaysidir sport o'yinida alaga perchatkani kullanalar o'yinchilar. Qaysi sport o'yini turida so'z olib boramiz? Beyzbol. Mening o'ylag'imcha beyzbol. Beyzbol deb o'ylaysan sen. O'ynaganing bormi? Yo'q. Umuman alaga sport o'yini bilan nechik tanish? Televizordan Beyzbol matchlarini qaraysan. Mana golf matchlarini qaraymisan? 6 soat. Yo'qmi? Yara. Sizdan javobni oldik. Yigitlar kelishasizmi? Hayır. Yigitlar kelishadi, men de kelisham, chunki javob durust. Oraymiz ekranga ikkinchi rasmda bitta, uchinchi rasmda maxsus to'p ham to'rtinchi rasmda bir javobni o'zi. 3 ball sizniki. Alish varislari komandasi. Azaliya Kirmina молодец deb aytib qo'ydi Rustamga. Yigitlar, qizlar shundan da молодцы. Qolishmasqa kerak, shiratdagi birimni o'tarsiz deb ishonib qolamiz. Olg'a taba qaraymiz ekranga ham e'tibor. Hunar. Qaysidir hunar egasi haligi predmet bilan bog'li. Javob bo'lsa temaga bosirga kerak. 3 ga qadar sanayim, bosamiz temaga. Aydagiz. Qolishmaymiz. Nindi versiya bor? Yangratirga kerak versiyani. Qizil temalar, Alish varislari komandasi sizda yonib turadi. Biz kорабль kapitani deb o'ylaymiz. Demak, kapitan. Hayır. Mariq, dengizchi. Hayır. Tilasancha qotirgan mumkinani qaraymiz ekranga ikkinchi rasmga. Ikkinchi rasmda yakor. Birinchisini aytirga kerak shturval edi. Uchinchi rasmda qutqaruv bujrasi, ya'ni spasательный круг. Ham 4-chi rasmda dirish javob bor ham 3 ball yana sizniki. Hisob 12 ga 4 Alish varislari siz oldi. Topshirig'imizning 3-turini boshlab jiberamiz. Hammaga kelishda sizga hurmatli komandalar, rasmlarga qarab ularni esa qo'ldirga kerak bo'lajak. Turli predmetlar, simvollar, harflar, sonlar, tuslar bo'larga mumkin. Sizga borisida esa qoldirga kerak bo'lajak. Chunki naq mana ularga negizlangan so'rov yangrayacak. Durust javob uchun 1 ball. Javob berar uchun temaga bosirga kerak. Qaysi komanda tezroq temaga bossa, shul komanda javob beradi. Borisida bek jingil boshlaymiz. Hurmatli do'stlar, olti rasmni qarab chiqdik. Temalar endi yonirga azir, chunki qo'llar naqolar ustida qo'ltirab turadi bizning qatnashchilarda. So'rov mandayroq. Ikkinchi rasmdagi tiyin tutgan shar nindi tusda? Javob bor yigitlar sizda. Aydagiz, birgalashib kengashdingizmi? Razumix. Qabul etdik sizning javobni 6 turida so'z olib borasiz. Biz birgalashib tekshiramiz sizning javobni. Ham ol, shundan da ol bizda. 1 ball sizniki. Alqishlar. Davom etamiz. Shiratdagi rasmlarga e'tibor. Rasmlar tamam, hurmatli do'stlar, ham biz yana javob beruvni kutamiz, ammo olda belgili so'rov. Rasmlarda, barliq rasmlarda necha shilak sanadingiz? Birgalashib o'ylashasiz, javob berishga mumkin. Agarda versiyalar bor ekan, bosirga yo'riy ham olish varislari. Birinchilik sizda 3 shilak. Hayır. Qaraymiz ekranga. Shilaklarni sonlaymiz birgalashib.
Бізге? Сұрау жауап дұрыс, мен жауапны білем. Алар шыннан да 3-ау, 13-ке 5 есеп, 3-ші турдан соң. Һәм нихаят, біз ойыныбызның хал еткіш 4-ші турына көшеміз. Hürmetli dostlar, исәп 13-ке 5 һәм біз башлыйбыз 4-ші турны. Әйтергә кирәк, бу өлештә барысы да үзгәрергә мөмкин. Андый мөмкинлек бар, чөнки барысы да, хөрмәтле командалар, сезнең җилкәгездә. Әлеге өлештә бер-берегезгә сүзләрне сез үзегез аңлатачаксыз. Һәм дә никадәр сезне аңлатасыз, шуның кадәр бал туплыйсыз үзегезнең командагыз файдасына. 1 минут вакыт биреләчәк сезгә. Һәм кайсыдыр тема белән бәйле сүзләрне аңлатырга кирәк булачак. Бүген исә без сезнең белән яшелчә бакчасы темасы белән бәйле сүзләрне искә алырбыз. Аларның барысы экранда булачак. Дөрес җавап өчен 1 балл, ягъни дөрес сүз өчен 1 балл һәм шунда әйтергә кирәк. Әгәр дә сез сүзне белмисез икән, алга дип әйтергә мөмкин. Тамырдаш сүзләрне яңгыратмыйбыз һәм туры тәрҗемәсен әйтмибез. Калганы барысы да мөмкин, җырларга, биергә, пантомима күрсәтергә, каратедан ниндер күренешләр күрсәтергә, барысы да мөмкин, шикләнмәгән бу очракта. Сезгә мөрәҗәгатьтә Малиш Варислары командасы, сез башлаган идегез 1-нче турны һәм хәзер сез сайларга тиеш, кайсылары башлый 4-нче турны. Алар беренче башласыннар. Алга командасы. Biz bitirəbiz. Алга командасы кайсыгыз аңлата? Мин. Ислам, син шулаймы? Әйе. Син каласың үз урыныңда. Аяз һәм Сәйид рәхим итегез. Аны куялар, и анардан бер нәрсә олсы, үсе. Нәрсәдер аны җиргә күмәләр, анардан үсе. Ағаш? Юк, аны күмәләр. Анарга. Татарча. Әйе, бик дөрес. Ну, татарча тизрәк уйла. Әйдә алга күчәбез. Аның белән нитәләр, җирне капатлыйлар. Капатлыйлар җирне. Ну, уйлагыз инде менә булай итәләр. Уйла. Менә булай капатлыйлар. Қазы тұрғандай. Уйла татарчасын. Алга күчәбезме? Hayır. Ana biz aşırız. Free. Картошка. Бақша. Ну, тут нужно Кабыл иттек. Соңгы сүзгә 1 минут вакыт мәшәй күз ачып йомганчы үтте дә китте. Без күчәбез, көндәшләргә рәхим итегез, кайсыгыз аңлата? Азы сорап торасы юк иде. Алга. Алга. Озын яшел. Қияр. Кабыл иттек. Алга. Алга. Biz аны эчәбез. Просто эчәбез. Су? Кабыл иттек. Нинең суганның дусты. Шигендер. Юк. Сары. Sarımsaq. Алга. Аның уполы бар. Парник? Кабыл иттек. Аннары. Алга. Алга. Аның белән су сибәләр. Шундай озын әйбер, гибкий. Шланг. Кабыл иттек. Алга. Соңгы сүз. Аның ручка бар. Шилек. Юк. Шундай матур гына, ул плетеный. Корзина. Кабыл иттек. Һәм гомуми нәтиҗә 6-га 18 Алиш Варислары командасы бүген сез җиңүчеләр. Һәр вакытта бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтулла Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулкариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрда сезнең чакыру билетлары белән бүләкле. Театрларга рәхмәтләребез чиксез. Хөрмәтле дуслар, киләсе атнада
шушы вакытта, шушы урында очрашырга насыйп булсын дип сау булаша. Исән-имин булыгыз, акыллы булыгыз, тамчы шоуны карагыз. Сау булыгыз!